Минең исемем Әнзирә Нугуманова. Бүгенге көндә мин Аскын районының тарих һәм туган якны өйрәнү музеенда җитәкче булып эшлим. Һөнәрем буенча укытучы булып 16 ел эшләгәннән соң, балалар иҗады үзәгендә, район газетында баш мөхәррир урынбасары булып эшләгәннән соң, мине тормыш юлым алып килде шушы район музеена. Берләр йылган, аның нинди кызыгы бар инде ул эшнең дип уйлаучылар да бар. Исенә кирип китеп эшләгәндә инде ул бик кызыклы эш. Ул шул ук вакытта менә музейда бик күп, безнең музей 2003 елда барлыкка килде. Яңа урында инде. Әлеге вакытта ул әлбәттә ремонтта. Менә Аскын районының тарихы бик бай. Бик күп менә авыллар бар, 1000 еллык тарихы булган. Һәм шул ук вакытта Аскын районында бик күп күренекле шәхесләр туган. Аларның биографиясын, аларның тормыш юлын өйрәнү, аларның тарихын өйрәнү минең шушы максатым итеп куям мин. Музейга килгәч тә мин беренче булып менә Екатеринбург шәһәренә барып, анда безнең Плотников Иван Федорович дигән Плотников тарихчысы, шундый билдәле, даже бөтә Рәсәйдә генә түгел, хәтта бөтә дөньяда билдәле тарихчысы, аның белән очрашып, Владимир Иванович Герасимов дигән язучы, аның белән очрашып, шуннан менә Уфада безнең яшәй Федор Александрович Кощеев, 10 ел дәврендә аның белән бергә шулай эшләбез. Һәм бик күп кешеләр Аскында туган, Аскын районында туган һәм яшәгән, әлеге вакытта яшәүләр кайберләре, алар белән менә шундый элемтә булдырып инде шулай эш алып барам. Аскын районы буйлап Колчак үткән дигән шундый ниләр дә бар, фикерләр дә бар. Һәм килә инде безнең менә шушы материаллар үстендә эш алып барам бүгенге көндә. Меңнәгән кеше безнең районнан шушы репрессия курбаннары булган һәм алар турында менә бүгенге көндә эзләнүләр алып барам. Безнең районнан 7000 кеше шушы сугышта катнашкан, 5 Советлар Союзы герое безнең районнан сыккан, бик күпләре орден, медальләр белән бүләкләнгән. Һәм без аларны әлбәттә өйрәнеп, аларның тормыш юлын өйрәнеп, аларның һәрберсе турында ниндидер материал эзләп, фотографияларын эзләп, хәзер менә интернет селтәрендә бик күп сайтлар бар, без алар буенча эзләнү эшләре алып барабыз. Израильдан хат килеп төшкән. Бер хатын кыз үзенең карт теләрен эзләенде. Хат язган район хакимиятенә. Һәм мин Уфада идем, как раз укуда ул вакытта аңа җавап язып җибәргәннәр, бернинди дә материал тапмадык дип инде. Мин кайттым да шулай эшемнән итеп шушы хат буенча утырам инде. Ниндидер этәргеч алып барды минең 1800 еллар, 1890 елларда шундый журнал инде безнең музейда сакланган. Шушы журналды барып астым һәм шунда шушы аның карт әтәсе турында материаллар килеп сыкты инде. Мин аңа җибәрдем инде Израильгә. Ул шулай шатланып, миңа үзенең җыйган, туплаган материалларын җибәрде. Менә шундый бик кызык шундый вакытлар килеп чыга. «Любезный вы мои» дигән китапта аның турында язган. Зауряд сотник из деревни Старой Кочкидина, Габдулгазиз, Загафран Габдулгазизов, участник войны 1812 года. Төп эшемнең берсе булып тора шәҗәрәбезне өйрәнү. 2012 елда шундый зур вакыйга булды бит инде. 1812 елдагы сугышның 200 еллыгы. Һәм без шунда өйрәнә башладык, үзебезнең ныклап өйрәнә башладык. Миңа күпләр шундай сорау бирә. Нәрсә ул? Нәрсәгә кирәк соң ул шәҗәрәне өйрәнү? Нәрсә бирә ул сезгә дип инде.
Мин әйтер идем, менә кыен вакытта шундый халыкта сүз бар. Кыен вакытта үзеңнең тамырларыңа күз сал дигән, үзеңнең тамырларыңны өйрән дигән. Менә ата-бабалар авазы диләр бит, шушы авазны ишетү ниндидер көч бирә. Һәм мин шушының белән рәхмәтлемен үземнең туганнарыма, үземнең ата-бабаларыма. Алар миңа яшәргә көч бирә. Үлкәннәрен белмәгән халыктың киләсәге юк диләр. Менә Аллаһка шөкер, арабызда төрле архивларга вакытын йәлләмәй, архивларга йөреп, авылдан авылга йөреп, тарихты өйрәнгән шәхесләребез күп. Менә шундайларның береһе Әнзирә Мөкәррәм кызы. Уның менә бу эзләнүләре һис кенә лә юкка түгел, чөнки менә шул төньяк башкортларының, Башкортстанның төньягында яшәгән балыксыру башкортларының тарихын әле быга тиклем һис кемдә ентекләп Әнзирә Мөкәррәм кызы кебек өйрәнгән юк иде әле. Ул бик күп шәхесләрнең шул исәптән менә 19-нчы буатта безнең әдәбият тарихына хәтта инеп калган Хөснияр хәзрәт исемле шагыйрьнең язмышында байтакка асыклап, конкрет мәгълүматлар белән тулыландырып куйды. Тарихчылар белән элемтә булдырдым инде һәм алар белән эшләйм бүгенге көндә дә. Шул ук вакытта менә Салават Ишмөхәммәтович Хәмидуллин белән һәм Искәндәр Саид Батталов тел белгечләре, тарих белгечләре Илгиз Султанмуратов, Юлдаш Юсупов белән алар белән берлектә без менә шушы үзебезнең районда яшәгән балыксы, танып, унлар ыруының энциклопедияларын булдырдык. Аларга мин рәхмәтлемен. Беренчеләрдән булып республикада алар менә безнең 6-нчы том, 4-нче том һәм тагы да том чыкты инде 3 том да безнең Аскын районына кергән. Һәм бүгенге көндә без аны шушы үзебезнең балыксы ыруының шушы энциклопедиясын тагы да күбрәк материаллар тупланды һәм тагы да бәлкем өстәп сыгарыбыз дигән максат куйдык Салават Ишмөхәммәтовчлар белән берлектә алар белән шушы мероприятиялар үткәрәбез, чаралар, төрле чаралар. Мин аларны районга сакырып фәнни-гамәли конференциялар үткәрәбез. Июль башында үткәрдек балыксы ыруының йыйынын, Уфадан шундый тел белгечләрен, тарихчыларны сакырып инде. Бик кызыклы шундый чара килеп чыкты. Шундай БСТ каналында шундай передачалар барды инде, әле дә баралар, алар кабатлап та күрсәтәләр, һәм мин шунда катнаштым. Һәм күп шылтыратулар булды инде анда. Шылтырату бара, мин электрик алып тиз генә әйтәм инде, шушы нинди кеше икәнен, каян кисыгышы, аның нимә белән шөгыльләнгән. Шушы передачадан соң әйтәләр инде миңа. Әнзирә, син каян беләсең шул кадәр кешеләрне, күп шылтыратулар булды. Без әйтеп тә сорап та өлгермәй, син электрик алып каян инде? Әллә инде менә мин әле әйтәм, монда әле минең 5%, 10% да яңгырамады әле мин белгән кешеләр турында мәгълүмат. Мин бик күп кешеләрне беләм инде. Менә нисектер ул шушы туган якны өйрәнү башланды минең мәктәп елларында эшләгән дәврдә. Әйттем инде, бала сактан ук шундый сөю тәрбияләнгән. Балалар иҗады үзәгендә эшләү дәврендә мин гел туган якны өйрәнү буенча шундый ниндидер эш алып бардым. Һәм менә музейга килгәс инде уже мин төпле өйрәнә башладым. Самородок менә шундый зур эш алып бара, менә музейда буенча, менә без күп кенә үткәргән мероприятияларда катнашырга туры килде инде. Менә революцияга 100 елга багышланган декабрь аенда конференция булып үтте. Күп ученыйларны чакырылган, белгечләрне, историклар, укытучылары һәм яшьләр, балалар бик матур үтте инде. Мин шуңа бик куанып кайтканым шуны үткәргәнгә. Менә әле генә күптән генә без әле Парк Якутовада 14 сентябрьдә катнаштык. Чернобыльдә үзләренең авариядан соң, анда аварияны бетерү турында шундай эшләр алып барып, күп менә шундай героизм күрсәткән кешеләрне җыеп, астында булган кешеләрне җыеп алып килгәннәр инде. Анда да шулай менә шундай аларны күрсәтте, аларны җыеп, туплап, менә һәр вакыт менә һәр бер кеше дә менә бу чаралардан инде булган катнашкан кешеләр инде
аның күзлегеннән төшеп калмый диргә тырышам инде менә. Ул менә ул башкарган эшен шундый катмар, шундый талапчанны ул үзенә карата инде менә яхшы итеп башкара, аның үзенең вакытын да жәлләмей. Ауыр вакытлар бик күп булды. Мин 3 бала белән Милки кызыма 3 көне яшиде, шундый ауыр операция кичерергә туры килде. Олы кызым 7 яшьтә генә иде. Ул шулай миңа хат язганды, әнием терелеп кайтып. Менә мин шушы кызларымның диләге мине Ходай Тәгалә ишетте. Мин үлеп терелгәнмен дә, клиник үлем кичергәнмен. Һәм мине кайтардылар инде уже теге дөньяда яктылыкка барып кирдем инде. Кояш яктысы. Һәм менә шушы кызларымның сакыруы мине кирегә тормышка кайтарды. Мин шушы җирне җиңеп, Аллага шөкер бүгенге көндә яшәргә тырышам. Әлбәттә, аннан соң тагын ирем белән яшәгәннән соң, 16 ел яшәгәннән соң без шулай аерылырга туры килде. 3 кызым белән мин урамда калдым инде. Туганнарыма Аскынга килеп яшәй башладым, туганнарым белән шуннан квартира снимать итеп. Әпәгә акча булмаган вакытларда бар иде шулай. Әлбәттә, андай вакытлар минең тормышымда бик күп булды, әмма мин бирешмәскә тырыштым. Шушы чөнки мине өйемдә 3 кызым көтеп тора. Олы кызым Гөлмирәм минең инде тормышта, минең 4 яшьлек, менә узакламай 4 яше тулса, оногым бар. Тансы кызым Гөлминаз Башкорт дәүләт университетын бетте, магистрант булып инде дипломын алды. Һәм менә бүгенге көндә эшкә урнашып йөри. Һәм Билки кызым Назгөлем бүгенге көндә Башкорт дәүләт аграр университетының 5нче курсында укып йөри. Алар минең ярдәмчыларым да, алар мине бар җирдә дә аңлайлар. Шушы фәнни эш белән булышуымны да. Мин кайвакыт төннәр буе дигән ниндидер конференцияга әзерләнүемдә дә алар мине ярдәмчылар булып. Эшкә мөкиббән китеп эшләргә тырышам, эзләнүләр өстендә эшләргә тырышам. Музейның байытып, яңа менә зданиесын ремонтлап сыгып, Алла бирсә, яңа максатлар куеп эшләргә дигән максат минем.